Социаль хезмәтләр җыелмасына рецепт буенча дарулар алу, инвалид балалар өчен махсус дәвалау азыгы продуктлары, авыруларны кисәтү өчен шифаханә, курорт дәвалануына юллама, шәһәр яны тимер юл транспортында, шулай ук шәһәрара транспортта дәвалану урынына һәм янәдән өйгә бушлай йөрү керә. Очень многие жалеют о том, что они написали заявление об отказе. Допустим, они пишут заявление сегодня, приходят 2-3 октября и просят возобновить, сказать, дайте возможность возобновить этот пакет. К сожалению, мы это уже сделать не можем. То есть срок обозначен конкретно до 1-го. Многие, конечно, жалеют, но это уже сделать нельзя. Социаль хезмәтләр җыелмасына хокуклы граждан социаль хезмәтләр күрсәтүдән тулысынча яки өлешчә баш тарта ала. Тик моны 1 октябрьгә кадәр эшләү мөһим. Бик күпләр дөрес уйламыйча, акчалатуга өстенлек бирә. Уйлап карасаң, авыру кешегә кыйммәтле дарулары да, курорт дәвалану да кирәк. Шуның өчен ныклап тагын бер мәртәбә уйланыгыз. Бүген кергән гариза киләсе елның 1 гыйнварыннан гамәлдә булачак. Гражданин социаль пакетны теге яки бу формада ала икән, һәм аңа бу ошый икән, социаль фондка мөрәҗәгать итәргә кирәкми. Киләчәктә ул аны нәкъ шулай ук алачак. Тик уйлап эш итәргә кирәк. Социаль пакеттан баш тартканда, аны алу ысулын ел дәвамында үзгәртеп булмаячак. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.